18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал қайырлы кеш, қазір болашақ темалар турында. Медицина ярдәме күрсәтергә дип ашыгалар, әмма үзләренә ашыгыш ярдәм чакыртырга туры килә. Яршаллыда котышкыч юл транспорт һәлакәте. Ничек килеп чыккан? Кем гаепле? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Табыш алалар, әйләнә тирәгә зыян өчен түләргә теләмиләр. Икенче бирләренең эше кәгазьдә генә. Росприроднадзорның киңәйтелгән утырышында җитәкчелек нинди проблемаларны атады? Гөлназ Сәфетдинова тыңлады. Җәй көне Орча районында агуланган бал кортлары эшен судта карый башладылар. 20 елга сорап, андый хәлгә очраган юк, 18 елга сорап. Менә бу 3нче ел беренче тапкыр булды инде. Китерелгән зыян өчен матди ярдәмгә өмет бармы? Умартачы һәм юристлар фикерен Илдар Сафиуллин тыңлап кайтты. Республикада безнең ишек алды программасы дәвам итә. Әбиләрнең ул мунчаларына безнең бик тиясе килми, но сөйләшкәндә инде без ул мунчаларны алар рөхсәтсә күчереп бирергә ярдәм итәбез. Аның быелгы үзенчәлекләре хакында Илгиз Шакуров. Медицина ярдәме күрсәтәбез дип пациент янына ашыкканнар, әмма үзләренә ашыгыш ярдәм машинасы чакыртырга туры килгән. Яршалуда куркыныч юл транспорт һәлакәте килеп чыга. Вахитов һәм Сөембикә проспектлары чатында ашыгыш ярдәм машинасы җиңел автомобиль белән бәрелешә. Авария урынына берничә ашыгыш ярдәм бригадасында чакыралар. Анда зыян күргән 2 кешенең гомере өчен бүген көне буе табиблар көрәшә. Теманы Рания Абдрахманова дәвам итә. Яршаллы, Сөембикә һәм Вахитов проспектлары киселеше. Ашыгыш ярдәм машинасы утларын кабызган килеш светофорның кызыл сигналына чыгып китә. Табиблар утырган машинага уң яктан Ауди килеп керә. Бәрле тизлегеннән ашыгыш ярдәм каретасы бордюрга менә, шуннан әйләнеп каплана. Менә бу балконнан төшерелгән кадрлардан күренгәнчә, юл шатында хәрәкәт шунда ук туктый. Кешеләр машиналарыннан төшеп хәлакәткә эләгүчеләргә ярдәм итәргә чаба. Берәүләр транспортны тәгәрмәчләренә бастырырга булыша, икенчеләр 0-3-кә шалтырата. Бу вакытта автомобильдә шофердан тыш 2 фельдшер булган. Менә шаһитләр аларга ярдәм күрсәтергә тырыша. Зыян күрүчеләрнең барысында хастаханәгә озатканнар. Фельдшер и водитель находятся в травматологическом отделении. Бер фельдшер һәм машина йөртүче хәзер травматология бүлегендә. Табиблар аларның хәлен авыр дип бәяли. Әмма икенче фельдшер реанимация бүлегендә ята. Автоинспекторлар сүзләренә караганда, ашыгыш ярдәм машинасы сиренасыз гына хәрәкәт иткән. Ауди машинасын йөртүчене исә табиблар тикшергәннән соң өенә кайтарып җибәргәннәр. Соңрак ачыкланганча, ул җирле радиостанциядә алып баручы булып чыган. Бактың исә аның машина йөртергә хокукы да булмаган. На водителя легкового автомобиля составлен административный материал. Шул ук вакытта дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре ачыклаганча, Ауди йөртүчесенең транспорт чарасы белән идарә итү өчен тоныклыгы булмаган. Шулай ук иминет полисы да ясалмаган. Аңа административ җаваплылыкка тартып беркетмә төзелде. Татарстанның тикшерү комитеты юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу маддәсе буенча җинаять эше ачкан. Следственный орган Следственного комитета Российской Федерации при Республике Татарстан. Әлеге хәл буенча Россия тикшерү комитетының Татарстан буенча тикшерү органнары тарафыннан җинаять эше ачылды. Хәзер булган хәлнең барлык нечкәлекләре ачыклана. Нинди экспертизалар уздырырга кирәклеге билгеләнә. Белгечләр сүзенә караганда, ашыгыш ярдәм машиналарының кызылга чыгу хокукы бар, әмма билгеле бер шартларда гына, һәм шундый шартларның берсе каршылык булмавына инанганнан соң гына хәрәкәтне дәвам итәргә мөмкин диләр. Яршаллы телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Төркиянең Казандагы генераль консуллыгында җир тетрәүдән зыян күрүчеләргә гуманитар ярдәм җыя башладылар. Анда палаткалар, җылыту җайланмалары, юрган, йоклау өчен махсус капчыклар, кышкы кием салым китергә мөмкин. Пункт иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. Консуллыкта әйтүләренчә, әлеге гадәттән тыш хәлгә битараф булмаган Казан халкы инде иртәдән үк кирәк-яраклар китерә башлаган. Аларны якшәмбәгә кадәр җыеп, атна ахырында очкыч белән Төркиягә җибәрәчәкләр. Моннан тыш консуллыкта иртәгедән 10 февральгә кадәр кайгы уртаклашу китабында теләктәшлек сүзләре калдырга була. Исегезгә төшерәбез, 12 февральгә кадәр Төркиядә матәм игълан ителде. Көчле җир тетрәү сәбәпле анда 3000 нан артык кеше һәлак булды. Зыян күрүчеләр 20 меңнән күбрәк.
Büyük bir trajedi yaşıyoruz. Бу зур фажига халак булганнар бик күп. Төркия президенты якшәмбе киченә кадәр матәм игълан итте. Без әлемнәрне төшердек. Иртәгәдән җомгага кадәр кайгы уртаклашу сүзләрен махсус китапка язып калдырырга була. Шулай ук зыян күрүчеләр өчен гуманитар ярдәм җыя башладык. Көн саен 9-дан 6-га кадәр кирәк яракларны алып килергә мөмкин. Кышкы киемнәр, юрган, электр җылыткычлары, пауэрбанклар, шатырлар бик кирәк. Ярдәм итәргә теләүчеләргә рәхмәтле булыр идек. Бүген иртәдән үк Төркиянең Казандагы генераль консуллыгына килүчеләр бар, башкалада яшәүчеләр шул рәвешле кайгы уртаклашу сүзләрен җиткерергә тели. Көннең беренче яртысында әйтик, Азәрбайҗан милли мәдәни мөхтәрияте вәкилләре килгән иде. По случаю трагедии, происходящей в Республике Турция, Төркиядә булган фаҗигага бәйле рәвештә без Азәрбайҗан милли мәдәни мөхтәрияте теләктәшлек белдерергә килдек. Төркия халкының кайгысын уртаклашабыз. Борынгыдан Азәрбайҗаннар төрекләр белән янәшә булган. Шуңа без монда әлеге хәсрәтне төрекләр белән бергә кичерәбез. Табыш алалар әйләнә тирәгә китергән зыянны каплар өчен артык акча чыгарырга теләмиләр. Андый оешмаларга бүген Росприроднадзор җитәкчесе кисәтү ясады. Федераль күзәтчелек хезмәте башлыгы Светлана Родионова бүген Татарстанга килгән иде. Ул Идел Чулман идарәсенең узган ел йомгакларына багышланган утырышында катнашты. Киңәшмә республика рәисе Рөстәм Миннеханов катнашында уза. Районнардагы водоканал оешмаларының юынтык суларында зыянлы матдәләрнең артык күп булуы, калдыкларны утилләштерү проблемасы әйләнә тирәгә зыянны киметү өчен башкарасы эшләр хакында киләсе материалда. 2022 елда 22 планны 203 планнан тыш һәм 240 күчмә тикшерү үткәрелде. Татарстан, Марий-Эл һәм Чувашия 3 төбәктәге 8000-нән артык объектны федераль инспекторлар күзәтеп тора. На территории 3 субъектов федераль 3 төбәк буенча 150-гә якын юынтык суларны чистарту корылмасы бар. Ачыкланган кимчелекләр буенча узган ел зыян күләме 333 миллион сум булды. Барлык оешмаларга да күрсәтмә бирелде. Аны үтәмәгән очракта эшләр табигатьне саклау прокуратурасына җибәрелде. Әйтик, суд карары буенча Буа водоканалы 1 ел эчендә юынтык суларның составын нормативка җиткерергә тиеш. Әлмәт, Чиста, Яшелүзән водоканаллары эшенә карата да шелтә бар. Су саклау зоналарында кимчелекләр табыла, туфракны пычрату очраклары буенча җинаять эшләре ачыла. Плата за негативное воздействие поступила от 7000 природопользователей. 7000-нән артык оешма әйләнә тирәгә салган зыян өчен акча түли. Соңгы 3 елда аларның саны кими, чөнки объектлар 4нче категориягә күчерелә, ә алар түләүдән азат ителә. Узган ел шундый түләргә теләмәүче 70-тән артык зур оешма ачыкланган. Алар өстәмә рәвештә 500 миллион сум түләргә тиеш дип табыла. Светлана Родионова андыйларга сак булырга киңәш итә. Россия буенча түләргә теләп, зыян күләмен махсус киметеп күрсәткән, аннары миллиардлар түләү очраклары булуын искәртте. Это такая народная забава. Давай-ка я обману контролера. Ну, в большинстве своем. Когда эта цифра становится больше, чем 10% по году, становится понятно, что это мухлёж. Будем с этим разбираться. Росприроднадзор җитәкчесе калдыкларны үзләре утилләштерүче оешмаларның эше буенча да шелтә белдерә. У нас, в принципе, статистика по стране 74%. Ил буенча утилләштерүчеләрнең 74% ялган лицензия буенча эшли. Алардан табигатькә бернинди файда да юк. Бу мәсьәләне тәртипкә китерү өчен чара күрергә кирәк. Рөстәм Миннеханов үз чыгышында Татарстанның икътисад һәм сәнәгать буенча алга киткән төбәк булуын әйтте. Шуңа күрә предприятиеләрдә аларның табигатькә йогынтысы да зур. Иң мөһиме балансын саклау. Бу максаттан республика илкүләм проектларда актив катнаша. Узган ел аның өчен 6 миллиард 800 миллион сум акча тотылган. Для снижения уровня загрязнения атмосферного воздуха в республике ведется активная работа по развитию рынка газомоторного топлива. Вот благодаря мерам государственной поддержки, на самом деле мы активно ее используем. За 10 лет парк газомоторной техники увеличился в 14 раз, и он составляет более 13 тысяч единиц. Республика рәисе проблемалы мәсьәләләргә дә тукталды. Эчә торган су сыйфаты, каты көнкүреш калдыкларын чыгаруны җайга салу, шүплек урыннарын эшкәртү. Всего по итогам инвентаризации в республике выявлено 21 объект негативного воздействия. 4 прошли обследование и оценку Росприроднадзора в прошлом году. Ряд объектов запланированы к оценке в этом году. Республика җитәкчелеге Росприроднадзор башлыгыннан тәкъдимнәрне хуплауны һәм аларны федераль программаларга кертүне сорады. Гөлнас Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миннеханов Росприроднадзор җитәкчесе Светлана Родионова белән аерымда очрашты. Алар әйләнә-тирә мөхитне саклау һәм табигатьтән файдалану өлкәсендә киләчәктә дә хезмәттәшлек турында сөйләште. Шулай ук ләм кырларын рекультивацияләү турында да сүз булды. Татарстанда бу проект Иделне чистарту федераль проекты кысаларында башкарыла.
Быйыл Татарстанда безнең ишек алды программасы буенча тагын 960 йорт янындагы территория яңартылачак. Әлеге программа инде 4нче ел тормышка ашырыла. Эшкә керешкәндә 53 оешма җәлеп ителсә, хәзер иң ышанычлы 19 подрядчы калган. Бүген безнең ишек алды программасының нәтиҗәләре һәм 2023 елга максатлары турында журналистларга да сөйләделәр. Ни өчен авыл җирендә ял урыннарын яңарту катлаулырак булып чыккан? Ни сәбәпле Казандагы бер ишек алдын инде 3 ел рәттән төзекләндерә алмыйлар? Моны Илгиз Шакуров белеп кайтты. Иң беренче чиратта билгеле яшәүчеләрне кызыксындыра иде урамдагы асфальт. Зирәк Юсупов космонавтлар урамындагы 55нче йортта яши. Узган ел бу йорт янындагы территорияны безнең ишек алды программасы буенча яңартканнар. Шулай итеп, ширек гасыр буе төзекләндерелмәгән юллар да яхшыра, балалар мәйданчыгын да алыштыралар. Бик күп төрле атынгычлар анда куелды, бик күп утыргычлар куелды, әти-әниләр өчен. Агачлар утыртылды менә. Беренче чиратта тәкъдим барырга тиеш җитәкчеләрдән түгел, милекчеләрдән. Шул йортта яшәүчеләрдән. Быел Татарстанда безнең ишек алды программасы буенча тагын 960 ишек алды яңартылачак. Моның өчен 9 миллиард сум акча бүленгән. За 3 года реализации сделано очень много. 3 ел эчендә күп эш башкарылды. Барлыгы 3379 ишек алды яңартылды. Моның өчен 25 миллиард сум акча тотылды. Безнең ишек алды шәһәрләрне дә, авыл җирлекләрен дә кулачлый. 11 районда программа тулысынча үтелгән инде. Башкаларында дәвам итә. Тукай районында быел 21 ишек алдын яңартачаклар. Авыл җирендә программаны тормышка ашыруның үзенчәлекләре бар ди район башлыгы. Кемнәргәдер чисталык һәм матурлык түгел, йорт янындагы яшелчә түтәле кадерлерәк. Шәһәр ихатасыннан аермалы буларак, безнең йорт корында электән бүленгән җирләр бар. Анда кеше инде суган утырткан, кишер утырткан, чөгендерен утырткан. Алар үзләренчә генә бүленгән булган бит инде. Без хәзер менә җирләрне генпланнарын эшләгәндә, правила землепользования застройки дигән өлешендә аны кертеп калдырабыз һәм разрешенное использование для огородничества дип бирәбез. Ул җирләрне алып атсаң, аны халык аңлап бетерми инде. Но кыймаларын матурлап, бүленешен ясыйбыз инде бөтен кешегә җитәрлек. Кайбер ишек алларында бер кайдада теркәлмәгән мунчалар, гаражлар бар икән. Хуҗалары белән килешеп, аларны бер урынга күчерергә ярдәм итәбез ди Фаил Камаев. Гомумән, программа кысаларында һәр ишек алды халык фикерен исәпкә алып яңартыла. Тик һәр вакытта да уртак тел табып булмый диләр. Тунаков урамындагы 49нчы йорт ишек алды. Биредә инде күптән яңа балалар мәйданчыгы, утыргычлар, машина кую урыннары барлыкка килгән булыр иде, ләкин алар берсе дә юк. Сәбәбе бу йортта яшәүчеләр уртак фикергә килә алмый. Шуңа күрә ишек алдында инде 4нче ел рәттән төзекләндерүне башлай алмыйлар. Әлегә балаларга менә шундый кулдан ясалган таудан гына шуарга кала. Йортта яшәүчеләр яшерми, ишек алдын яңартырга кирәк. Наши дети были маленькие, тут все было, и очень полный двор детей был. Теперь играть негде. Безнең ишек алды программасы кураторы сүзләренә караганда, Тунаков урамындагы бу ишек алды быелгы исемлектә бар. Димәк, аны төзекләндерәчәкләр. Иң мөһиме булганның кадерен белү. Вандаллык очраклары һаман да күзәтелә әле. Как мы с этим боремся и работаем? Вандаллык очраклары белән ничек көрәшәбезме? Зыян зур булмаган очракта подрядчы оешмалар хилафлыкларны төзәтә. Әгәр дә аларның көче җитми икән, идарәче оешмаларга әйтәбез. Алар хукук саклау органнарына хәбәр итә. Татарстан рәисенең безнең ишек алды программасы гамәлгә ашырыла башлаганга 4нче ел. Быел территорияләрдә эшкә апрельдә керешәчәкләр, яңартылган ишек аллары матур гадәт буенча 30 августка әзер булырга тиеш. Илгиз Шакуров, Лейсен Сәйтова, Яңа Гасыр каналы. Арча районында агуланган бал кортлары мәсьәләсе буенча беренче суд утырышы узды. Исегезгә төшерәбез. Узган җәйдә Шикә авылында яшәүче Нурулла Закировның кырдан кайтканнан соң 32 оя умартасы агулануы турында без репортаж күрсәткән идек. Умартачы әйтүенчә, җирле хуҗалыкта басуны химик матдәләр белән эшкәрткән булалар. Судта Закировлар белдерүенчә, экспертиза вакытында үлгән бал кортларында да эшкәртелгән кырда да бер мәддә табылган. Хуҗалык вәкилләре моның белән килешәме? Әлеге теманың дәвамы алдагы материалда. Барысы да яхшы булыр. Хак безнең якта, Алла бирсә судны җиңеп чыгачакбыз. Умартачы Нурулла Закировның кызы Ләлә әтисен тынычландыра. Үлгән бал кортлары эшен карау өчен беренче мәртәбә Арча районының суд утырышына килде. 20 елга сорап, андый хәлгә чыраган юк, 18 елга сорап. Менә бу 3нче ел беренче тапкыр булды инде.
Узган елның июнендә бал алыр чагы җиткәндә Нурулла Закиров гаиләсенә бәла килә, кортлары үлә башлый. Умартачы рапс басуыннан кайткач шулай булдылар ди. Аның фикеренчә, кортлары 2021-22 елда да химикатлар белән эшкәртелгән басуларда кулланган. Узган ел кабатланды инде шул көнне, шул хәл. Нәтиҗәдә эшли торган барлык умарталар юкка чыкты ди Нурулла Закиров. Бу кәсеп аның төп керем чыганага булган. Возмещение материального ущерба составляет там порядка 440 тысяч рублей. Безнең исәпләү буенча матди зыян өчен кайтарылырга тиешле сумма 440 мең сум. Әлегә каршы яктан ниндидер уңай җавап булмады. Суд залына зыян күрүчедә җавап бирүче Северный җәмгыяте вәкиле дә килгән иде. Умартачы әйткән рапс басуы аларныкы була. Закировларга ветеринария идарәсенә баргач, бал кортлары агуланганнан соң килгән зыянны каплау өчен умартачы паспорты булуы шарт дип аңлатканнар. Ул документта умарталарның саны, аларның авыру булмавы теркәлә. Ягъни басуга кергән чук кортларның ширле булмавы шул кенәгә ярдәмендә расларга мөмкин. Тик кортлар агуланган вакытта Закировларда паспорт булмаган, күптән түгелгән ясатканнар. Паспортның булуы әлбәттә агуланудан сакланып кала алмый, ләкин синең хукукларыңны көчәйтә. Дәүләт каршында да, агрофирмалар каршында да, чөнки ветеринария паспорты кирәк дип саный. Закировлар Мәскәүдә экспертиза ясата, алар әйтүенчә, басудагы үләннәрдә туфрак үрнәге һәм кортларда бер үк төрле пестицид табылган. Алар бу документларны судка алып килгән иде, ләкин җавап бирүче оешма вәкиле әйтүенчә, алар бу утырышка әзерләнеп өлгерә алмаганнар. Из-за того, что затяжные праздники были и фактически времени не хватило для подготовки полного отделения. Район суды аларга әзерләнергә вакыт бирде. Чираттагы утырышны 1 мартка билгеләделәр. Кортларның кем гаебе белән үлүен алар шул очрашуда ишетергә өметләнә. Орча районыннан Илдар Сафиуллин, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы. Гыйнвар аена коммуналь хезмәтләр өчен квитанцияләр килә башлаган. Алар аптырашта калдырырлык хисап счетларын реальное время интернет газетасы журналистлары өйрәнде. Бүген Татарстанның дәүләт гербы көне улымыннан 31 ел элек 1992 елның 7 февралендә расланган иде. Бу уңайдан республика халкын Рөстәм Миннеханов социаль шелтәрдә котлады. Фотосурәт урнаштырган. Безнең канатлы барысы инде күптән Татарстанның төп символларының берсенә әйләнде. Дәүләт гербы белән тәбриклим ди сезне язган рәисебез. Татарстанның дәүләт гербы көне уңайыннан Фәрит Мөхәммәшинда котлау җиткерде. Дәүләт гербы көне төрле милләт һәм дин кешеләрен Татарстанның күп гасырлык тарихын ихтирам итүдә, республиканың бүгенге казанышларын арттыруда берләштерә торган бәйрәм ди ул. Татарстанның бүгенге символлары еллар белән сыналды. Җәмгыятьнең аерылгысы сөйлешенә милләт һәм дәүләт бердәмлегенең мөһим факторына әйләнде. Ышанам, республика гербы Татарстанлылар өчен алга табада ватан белән горурлык хисен уятучы, хезмәт, фән һәм спортта югары казанышларга илһамландыручы, рухи әхлакый кыйммәтләренә тугры булып калуны чагылдыручы билге булачак дигән парламент рәисе котлавында. Казан Федераль университетының өлкән фәнни хезмәткәре, техник фәннәр кандидаты Ирик Мөхәммәддинов Россия президентының фән һәм инновацияләр өлкәсендәге премиясенә лаек булды. Әлегә бүләк үзе нефть чыгарганда кулланыла торган катализаторлар уйлап тапкан өчен биреләчәк. Премияның күләме 5 миллион сум, указны Владимир Путин имзалаган. Ирик Мөхәммәддиновка 33 яшь, ул 9 ел дәвамында фәнни эзләнүләр белән шөгыльләнә, гамәлгә ашырган технологияләре Татнефть, Зарубежнефть һәм Лукойл компанияләрендә кулланыла. Хәзер галим технологияләрне киң җәелдерү буенча эшли. Аның бу уңышын Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов социаль шелтәрдә дә билгеләп үтте. Горурланабыз дип язып куйган ул. Бүләкләү тантанасы иртәгә булачак. Ирек хәзер Мәскәүдә. Без аның белән телефон аша элемтәгә кердек. Фәнгә кызыксыну балачактан килә ди ул. Бу җиңү миңа бик җиңел бирелде дип әйтә алмыйм. Мин мәктәп елларымнан химия белән кызыксындым, олимпиадаларда катнаштым, беренче урыннар яуладым. Мәктәпне тәмамлагач, Казанның химия технология университетына нефть һәм нефтехимия факультетында белем алдым. Бүген Рөстәм Миннеханов һәм Газпром җәмгыятенең идарә рәисе урынбасары Виталий Маркелов Казан компрессор-маш җәмгыяте цехларына бардылар. Алар монда җитештерү куәте белән таныша, оешманың киләчәккә планнары, шул исәптән компрессор җайламаларын җыю һәм сынау өчен яңа цехлар төзү турында сөйләштеләр. Соңрак киңәшмәдә предприятиенең кайбер эш юнәлешләре буенча нәтиҗә дә ясалды. Татарстан белән Газпром хезмәттәшлеге нигезендә уртак проектларны гамәлгә ашыру турында да сүз булды. Все эти установки, которые сегодня озвучены, возьмем на контроль, будем помогать и продвигать. Хорошие работы, заявляем, что республика всегда была и есть стратегический партнер «Газпрома», и любая поддержка,
стоят какие-то вопросы, мы вместе все эти вопросы решаем. Бүгін Татарстанның Динамо спорт һәм физик тәрбие җәмгыяте узган елгы эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Утырышны республикада Динамо җәмгыяте җитәкчесе Әзгат Сәфәров уздырды. Ул әлеге зур оешманы 98 елдан бирле җитәкли, 2022 ел коллектив өчен уңышлы булган. Динамо составында көч структураларындагы 26 командада 25 мең кеше шөгыльләнә. Иң мөһим спорт чараларының берсе комплекслы спартакиада. Анда 30дан артык җәйге спорт төрендә көч сынашалар. Ел дәвамында командалы ярышларда да, аерым төрләрдә дә Татарстан егет-кызлары чемпион була. Ату спорты, чаңгы ярышлары, тэквондо, бокстагы уңышлар югары бәйләнде. Командалы төрләрдә чирәмдәге хоккей буенча Акбарс Динамо кызлар командасы 3нче тапкыр ил чемпионы була. Динамо Акбарс егетләре шул ук төрдә 20 ел дәвамында алтын медальләрне кулдан ычкындырмый. Быел Россиядә Динамо спорт җәмгыяте оешуга 100 ел тула. Бүген Әзгат Сәфәров иң алдынгы коллективларга истәлекле бүләкләр тапшырды. Алда торган максат беренчелекне саклап калу. Достижение всего динамовского общества. Динамо Татарстана он достаточно весом, потому что Россия күләмендәге Динамо җәмгыятенең уңышларында Татарстан коллективының да өлеше гаять зур. Монда әлбәттә узган елгы казанышлар турында гына сүз бармый, гомуми эшчәнлек хакында әйтәбез. Зур тырышлык өчен Татарстан Динамосын ил күләмендә дә ихтирам итәләр. Безнең спортчылар Россиядәге Динамолар хәрәкәте спартакиадасы нәтиҗәләре буенча беренче урында. Российская Федерация нас тоже чтут, уважают. Дополнительные стимулы инде Динамо обществында булу. Biz даже үзебезнең подгруппада да беренче команданы алдык Динамо буенча тоже. Результатларга килгәндә быел вообще яхшы результатлар белән яптык быелгы елны. Спартакиадада беренче урыннар, чемпионатта да и первенствода бөтен возрастлар буенча алтын, серебро, бронза медальләре алдылар безнең спортсменнар. Шимбә 11 февральдә Татарстан башкаласында иң зур спорт ярышларының берсе Россиянең чаңгы юллары бәйгесе узачак. Катнашучыларына Горький Әмәт урманы паркында, Гаврилов урамы буенча Казансу елгасы яр буенда, Дәрвишләр бистәсендә урнашкан Комсомол күле акваториясендә, Юдинаның Локомотив стадионында көтәләр. Тынычлык бистәсендә урнашкан чаңгы биатлон комплексында бу чара беренче тапкыр үткәреләчәк. Анда профессиональ спортчыларны көтәләр. Ярышлар көндезге беренче яртыда башланачак. Балалар мәктәп янында ярышачак. Чаңгы юлларында катнашу өчен 10 февральгә кадәр Үзәк стадионның матбугат үзәгенә килеп теркәлергә кирәк. В прошлом году количество участников Узган ел Россиянең чаңгы юллары ярышында Татарстаннан 130 меңнән артык кеше катнашты. Шуның 22 меңгә якыны казанлылар иде. Быелгы бәйгедә катнашучылар саны тагын да артыр. 150 меңгә якын кеше үзен сынап карар дип өметләнәбез. Площадки свои дистанции. Һәр мәйданчыкның үз дистанциясе бар. Алар уртача 2 километр ярымнан артык түгел. Төп максат бөтен гаилә белән үз көчеңне сынап карап, бергәләшеп ял итү. Россиянең миллионнан артык кеше яшәгән кайсы шәһәрендә февраль ае суырак була. Моны Яндекс Погода аналитиклары ачыклаган. Алар 16 шәһәр буенча күрсәткечләрне өйрәнә. Казан анда 9нчы урында. Башкалада бу айда уртача температура 8 градус тирәсе икән. Иң суык февраль Красноярскида, анда -14, иң җылысы Краснодарда +3 градус. Казанда февраль аенда кояшлы көннәр гадәттә 2-3 көнә көн була иде. Иң аяз шәһәр Чиләбе, иң болытлысы Санкт-Петербург чыкты. Бүген Казанда Гәүһәр дигән балалар фестивале узды. Ул Татарстанда туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән оештырылган. Бу 150 баланың зур сәхнәдә тәүге чыгышы. Алар бию һәм нәфис сүз осталыгын күрсәтте. Фестивальгә 4 ай буе әзерләнгәннәр. Ярдәмгә профессиональ хореографлар, театр артистлары, телевидение алып баручылары җәлеп ителгән. Дәресләр бары тик татар телендә үтә. Хәрәкәттә бәрәкәт һәм сөйлә проектларында башкаланың 40 мәктәбе, 20 бакча һәм 42 остаз катнаша. Үз осталыкларын бу сезонда 1000-нән артык балада күрсәткән. Сөйләмгә генә калым торган сәнгать өлкәсенең башка тармакларына кагыла торган юнәлешләрендә алырга кирәктер. Әмма ләкин бу эшне алып барырга кирәк татар телендә. Татарлык, миллилек хәзер менә мондый вакытта кирип кала икән, уларны гомер буе саклаячак. Кайберләре хәтта мәктәп сәхнәләрендә чыккан кешеләр түгел балалар. Әмма инде бу шундый зур сәхнәгә чыгу аларга сәнгатькә ниндидер кызыксыну уяту белән бергә туган телгә кызыксыну уятуда. Атнаның 2нче көне шундый хәбәрләр алып килде. Алда әле сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә, аның белән Иркә таныштырыр.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сүзне ганәшенең мәгълүматыннан башлыйбыз. Бортик февраль азагына кадәр Данил Мастердан үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бирегез. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы көн, кар явачак, 11 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада аязучан болытлы көн, кар явачак, температура 9 градус. Төньяктан Актаныш Агырҗы Менделеевскида болытлы, явым-төшемнәр көтелә, 8 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта болытлы, температура 7 градус. Көньяк көнбатыштан Болгарбай Чүпрәлдә кар явачак, температура 8 градус салкын. Чистай Нурлатма Бадышта шулай кар явачак, температура 10 градус салкын. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, кар явачак. Температура көндез 6-8 градус салкын. Җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар. Исән-имин булыгыз.